ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне юктан бар итеп, адәм балаларын җеннәр белән берлектә үзенә гыйбадәт кылу өчен барлыкка китергән. Шушы адәм баласы өчен дөньядагы барлык нигъмәтләрне бар итеп, аңа бүләк итеп, ризык итеп, нигъмәт иттереп биреп торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан саф күңел белән, чын күңелдән әйткән салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәрвакытта ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля пәйгамбәребез хакында әйтә, үзенә туп-туры мөрәҗәгать итеп. Ва ма арсалнака илля рахматан. Илля рахматан. Без сине пәйгамбәр итеп җибәрмәдек ди, илля мәгәр, ягъни җибәрдек, илля мәгәр бер максат белән генә ди. Рахмәтән лил аләмин. Бөтен галәмгә рәхмәт буларак. Бөтен галәмгә, бөтен кешеләр өчен, бөтен барлык өчен, бөтен барлык өчен рәхмәт буларак җибәрелдең ди. Рәхимле булган Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән үзенең сөекле пәйгамбәре Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмне рәхмәт итеп җибәрде. Шуңа күрә җәмәгать шушы рәхмәт бездән китмәсен өчен шушы рәхмәтнең кадерен белеп, шушы нигъмәтләргә хыянәт итмәгән хәлдә Аллаһ Тәгаләнең менә бу туры юл дип күрсәткән юлыннан барырга һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән әйберләрне, сөннәтләрне, әмерләрне үтәсәң, менә шушы рәхмәтнең кадерен белгән булабыз. Менә бу була җәмәгать туры юл. Бу туры юл була. Туры юлны сорыйбыз һәр намазда иһдина сиратал мустаким. Безне туры юлга керт. Безне адаштыра күрмә һәм туры юлда тагын да ныграк булуны, төгәлрәк булуны, төз баруны насыйп ит. Гел сорап торабыз, адаштыра күрмә дип. Җәмәгать, кайбер кеше мин туры юлда дип уйлый. Ә пәйгамбәребездән соң иң яхшы булган кеше, барыбыз да беләбез. Пәйгамбәребездән соң иң яхшы кеше Иң тәкъва. Әбу Бәкер нәрсә дип әйтә, радияллаһу анһу? Әгәр дә мин ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер сөннәтен ди, калдырсам ди, мин үземне туры юлдан язганга саныйм ди. Пәйгамбәребезнең бер сөннәтен, ягъни пәйгамбәребез бер нәрсә кушкан, менә шушыны эшләгез дип әйтеп. Әгәр дә шушы әйберне мин калдырсам, ди, без бит нәрсә, ә сөннәт, сөннәт нәрсә ул? Аның определениесе ничек? Ә сөннәтне үтәмәсәң, гөнаһ булмый. Эй, рәхәт, гөнаһ булмый. Савап була димибез. Ә Әбу Бәкер әйтә, мин шушы сөннәтне ди, әгәр калдырсам, пәйгамбәрнең сөннәтен, үземне туры юлдан язганнардан, яза башлаганнардан исәплим ди. Бу дөньядагы пәйгамбәребездән соң иң хәерле, иң тәкъва булган кешенең сүзе. Шуңа күрә, әгәр пәйгамбәребез рәхмәт буларак, буларак җибәрелгән икән, без аның әйткән сүзләрен кайвакытта җәза иттереп кабул итәбез. Ул җәза. Ул рәхмәт. Кайбер кешегә хәтта кардәш, менә пәйгамбәребезнең сөннәте уң кулың белән ашарга. Ул аны шундый авыр кабул итә. Ул рәхмәт. Хәзер сиңа уң кулың белән ашарга кушкан икән, ул рәхмәт. Ул сиңа рәхмәт. Ул Аллаһ Тәгаләгә дә яхшы түгел, ул пәйгамбәребезгә дә яхшы түгел, ул сиңа яхшы. Әгәр дә сиңа пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сакал җибәрергә кушты икән, ә ул кушкан, дүрт мәзхәбтә дә ул тиеш. Ул вәҗиб, вәҗиб фарз дәрәҗәсендә. Вәҗиб. Әгәр дә син көзге каршына килеп сакалыңны лезвие белән кыра башлыйсың икән, син әйтәсең, миңа пәйгамбәрнең сөннәте кирәкми. Нәрсәгә ул миңа ул, ул аның сөннәте миңа? Миңа ул рәхмәт кирәкми. Төбенә кырып ташлыйсың. Ялт иттереп. Миңа бу сөннәт кирәкми. Нәрсәгә ул миңа ул сөннәт? Кушкан булса соң, ул нәрсә кушмас? Бу җәмәгать нәрсә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтен син кабул итмәдең һәм син аны чүпкә санадың. Ә Аллаһ Тәгалә әйтте, рәхмәтән, рәхмәт буларак. Ул бит рәхмәт буларак килгән, ул бөтен кешегә елмаеп, бөтен кешегә кул биреп, башыннан сыйпап, ятим балаларын башыннан сыйпап, фәкыйрьләрне ашатып, бөтен кешегә мөлаем булып йөрү, йөргән дигән сүз генә түгел, җәмәгать. Аның әйткән бөтен сүзе, аның кушкан, өндәгән, кызыктырган, хәтта кызыктырган, мәсәлән, ислемай куллануда, ислемай кулланмаган өчен гөнаһ булмый бит инде. Ләкин аның ислемай кулланган өчен дә җомга көнне, мәсәлән, сиңа савап аның өчен. Сиңа рәхмәт ул. Менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм урамда барган балаларга, балаларга сәлам биргән. Балалар хакыйкатьтә, балалар сәлам бирергә тиеш зурларга. Әнәс ибн Малик иң яшь сәхабә бит инде ул пәйгамбәребезнең аңа хезмәт иткән сәхабә. Урамда барган вакытта балаларга сәлам бирә. Урамда балалар уйныйлар, баралар. Әссәламу алейкум дип балаларга сәлам биргән. Анарга әйткәннәр, нишләп син сәлам бирәсең? Алар бит сәлам бирергә тиеш. Алар балалар. Әле без җәмәгать кайвакытта нәрсә дип әйтәбез? Сез маңка сарыклар. Кем соң исәнләшергә тиеш? Дип әйтеп. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзе сәлам биргән. Әнәс ибн Малик әйтә, мин ди Аллаһ илчесе белән бара идем ди, ул ди урамда балаларга сәлам бирде ди, әссәламу алейкум дип әйтеп. Менә ничек өйрәтәләр. Колагыңны тартып та яки нәрсә исәнләшмисең, сәлам бирмисең дип әйтеп түгел. Үзең кулыңны бир. Кулыңны бир. Үтеп киткән вакытта кулыңны бир. Ягъни балалар менә шушылай өйрәнә. Бу рәхмәт Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм балаларга, зурларга, картларга, карчыкларга, ятим балаларга бөтенесенә дә рәхмәт буларак килгән. Аятләрнең барсы да Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Шуңа күрә без телибез Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте яусын дип әйтәбез. Ни өчен яусын диябез? Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Аллаһ Тәгаләнең ди рәхмәте, ди, 100 өлешкә бүленгән, ди, рәхмәт. Шуның 99 өлешен алып калган үзендә. Ул дөньяда юк, монда юк. Ул үзенең янында. Берсе бер рәхмәт. Менә шул бер рәхмәт белән пәйгамбәрләр килгән. Алар туры юлны күрсәткәннәр. Бер рәхмәт хайваннарга, әйе, хайваннарга, җеннәргә, кешеләргә, бөтенесенә бүленеп бирелгән. Ни өчен баланы әни кеше күкрәгенә кыса, югалтмаска тырыша? Ни өчен әзрәк бишектә яткан баланы ыңгыраша башласа, ни өчен сикереп тора? Әтисе сикереп тормый. Әнисенә күбрәк салган рәхмәтне, мәрхәмәтне. Әнисе еласа юатып, ашыйсы килсә ашатып, еласа борчылып, ягъни бу рәхмәт, бер рәхмәт. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, хәтта ат, ди ат, үзенең тоягын, тояк аягын күтәрә ди баласына басмас өчен, тай, тайга, мәсәлән. Үзенең баласына басмый. Бу рәхмәт. Атның күңеленә Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен салган. Бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Менә әгәр дә җәмәгать песи белән уйнаган вакытта, песи белән уйныйбыз, ул авырттырмыйча тырный. Тырнаган вакытында авырттырмыйча тырный, авырттырмыйча тешли, Әгәр ул тешләсә, үзегез беләсез ничек тешләгәнен. Теш теше үткен, ләкин авырттырмыйча тешли һәм авырттырмыйча тырный. Бу Аллаһының рәхмәте. Менә шушы бер рәхмәттән таралган барысы да. Һәм менә шушы җәмәгать ни өчен 99 өлеш рәхмәте? Кая? Үзенең янында калдырган менә шушы үзенең Коръәне белән, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәте белән гамәл кылган кешеләргә рәхмәтле булсын, булсын өчен, өләшеп тутырып бетерсен өчен Аллаһ Тәгалә Кыямәт көнендә калдырган 99 өлеш рәхмәтен тагын өләшергә. Искә төшерик, пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи вәсәләм иң ахырдан җәһәннәмнән чыга торган кеше хакында сөйләгән хадисе. Иң ахырдан бер кеше чыга җәһәннәмнән. Кап кара күмергә әйләнеп беткән. Кара күмергә күз алдына китереп карагыз, җәмәгать. Бу аның җәһәннәмнән чыгаруы рәхмәт түгелме? Чөнки ул иманлы бәндә, имансызлар кала. Күңелендә, ничек дип әйтик, тузан бөртеге хәтле шушындый горчица орлыгы хәтле иман бар. Ялтырап тора. Аллаһ Тәгалә әйтә, чыгарыгыз, ди. Бу рәхмәт. Һәм аны суда коендыралар. Коендыргач, борчак бүрткән шикелле ди, үсә башлый ди шушы кеше. Янып беткән. Үсә башлый, үсеп җитә. Һәм шушы кеше җәһәннәмнән котылган кеше Аллаһ Тәгаләдән сорый, Эй Раббым, мине җәһәннәмне күрсәтмәсәң, күземә күрсәтмәсәң, мин риза. Бүтән бер нәрсә дә кирәкми, дип әйтә. Чыннан да бүтән бер нәрсә дә кирәкмиме, ди Аллаһ Тәгалә сорый. Кирәкми, ди. Үзәгенә үткән ул анда күпме, ничә мең ел янган ул җәһәннәмдә. Әйтеп булмый. Ул иң ахырдан чыккан, чөнки анардан соң бүтән бер кеше дә юк анда, кәферләрдән башка. Монафиклардан, кәферләрдән, мушрикләрдән, атеистлардан башка беркем дә юк. Ул мөселман, ахыргы чыккан. Бөтенесе чыгып беткән. Бөтен мөселман. Еракка илтеп куя. Җәһәннәм юк, күренми, бетте. Ерактан бер агачны күрә шушы бәндә. Шундый матур агач, янында чишмә ага. Шушы агач янына илтеп куй әле дип сорый Аллаһ Тәгаләдән. Бая әйткәнне җәһәннәмне күрсәтмәсәң, бер нәрсә дә кирәкми дигәнен онытты инде хәзер. Аллаһ Тәгалә әйтә, баягын әйткән идең бит, бүтән берәрсе дә кирәкми дип әйтә. Ярый бәндәм, илттерә шушында, шундый матур агач, җәмәгать. Җәннәттә җәмәгать Бернинди агач та юк, ди. Иллә мәгәр аның кәүсәсе, кәүсә алтыннан, ди. Алтын дигәч тә ул дөньядагы алтын түгел ул. Шушы хәзер агач янында, аның күләгәсе, аның җимешләре, анда чишмә ага, шуннан су эчеп күләгәләнеп утырган вакытта күрә тегеннән тагын да яхшырак агачны. Рәхмәт. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен өмет иткән шушы бәндә сорый тагын шушы агач янына алып баруны. Аллаһ Тәгалә тагын шул сүзләрне кабатлый. Әле баягын әйткән идең бит, кирәкми дип әйтте. Шушы агачлар янына алып бара. Бусы куерак, куерак агачлар. Менә шушы куерак агачлар янында ләззәтләнеп йөргән вакытында, суларны эчеп, җимешләрен ашап йөргән вакытта күрә җәннәт капкасын тегендә. Еракта җәннәт капкасы күренә. Аллаһ Тәгаләдән сорый, Эй Раббым, шушы җәннәтнең капкасы янына гына китереп куйсаң иде, ди. Җәннәтнең капкасы янына гына китерсәң иде, ди. Керт мине, дими. Аллаһ Тәгалә яңадан шул сүзләрне кабатлый. Син туя беләсеңме, ди. Адәм баласының нәфесе шушындый җәмә, ул дөньяда да шушындый, ул ахирәттә дә шушындый булачак. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең ничә рәхмәт? 100 өлеш рәхмәте. Дөньядагы бер өлешен дә куша хәзер яңадан. 100 өлеш, 100%. Җәннәт капкасы янына илтеп куйдыра. Шуннан соң җәннәтнең теге ягыннан җәннәт кешеләренең сөйләшкәннәрен ишетә. Бер-берләре белән сөйләшкән, матур иттереп сөйләшкән, анда ызгыш, талаш, анда көнләшү һәм башкалар явызлык, бозыклык юк анда. Тавышны ишетә. Шуннан соң Аллаһ Тәгаләдән сорый, Раббым, кертсәң иде җәннәткә, ди. Шуннан соң Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бәндәсен җәннәткә кертеп, нәрсә телисең дип сорый. Җәннәткә кертмәдеңмени? Тагын нәрсә кирәк булсын миңа? Ягъни бу тагын монардан да тагын яхшырак нәрсә булуы мөмкин? Аллаһ Тәгалә анарга сорарга куша тагын. Ул сорый, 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 Аллаһ Тәгалә әйтә, шул гынамы ди? Һаман шул гынамы ди? Шуннан соң Аллаһ Тәгалә анарга тагын Дөньядагы иң зур патшаларның байлыгын, бөтен дөнья байлыгын бирә. Һәм шушыны унга тапкырлый. Дөньяда карагыз ни хәтле байлык. Шуны дөнья байлыгын ун тапкырга тапкырлап бер кешегә бирә аны, бер кешегә. Бу җәннәттәге безнеңчә әйткәндә иң хәерче кеше бу. Дөрес, иң хәерче кеше. Һәм ул уйлый дөньяда, ул үзен җәннәттәге иң бай кеше ди. Ул король. Ләкин иң хәерче кеше ул. Җәннәттә иң аста, иң хәерче, ләкин шул ук вакытта иң бай кеше. Шуннан соң җәмәгать Алла Субханаһу ва Тәгалә шушы бәндәне җәннәткә кертеп, шушының үзенең рәхмәте белән җәннәтле итеп, җәһәннәмнән чыгарган вакытыннан карый башлыйк, саный башлыйк, җәмәгать. Күпме әйбер бирде ул анарга үзенең рәхмәте белән. Шуңа күрә адәм баласына Аллаһ Тәгалә газап, җәза, җәһәннәм теләми Аллаһ Тәгалә. Чөнки ул рәхимле, аның пигамбәре рәхимле. Коръән һәм пигамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәте, ул кушкан эшләр аның рәхмәте, ул рәхмәт. Әгәр алдык икән, җәмәгать, без аны, без үзебезнең өлешебезне алдык, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен алдык без. Һәм якынайдык Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ Тәгалә җәһәннәмгә салырга теләми. Аллаһ Тәгалә сорый: "Мә яфалуллаһу бигазабикум ин шакартум ва амантум?" Нәрсә нәрсә өчен Аллаһ Тәгалә сезне газапласын? Әгәр дә сез ди анарга шөкер итсәгез ди һәм аңа чынлап ышансагыз ди. Менә шөкер итсәгез ди. Ничек шөкер итәбез? Җәмәгать, без Шундый рәхәт булган, җылы булган, якты булган, йомшак булган түшәкләрдән торып, намазга килергә иренәбез. Менә бу шөкер түгел. Бу, менә бу җәмәгать шөкер булыр иде. Чын мәгънәсендә менә бу шөкер булыр иде менә бу. шөкеребезнең әз генәсе булыр иде. Менә шушы вакытта, әгәр дә шушыны искә төшереп, шушы нигъмәтләрнең, шушы рәхмәтнең кадерен белүчеләрдән булыр идек. Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә дип әйтә? Ул Аллаһ Тәгалә әйткәнчә әйтә. Әгәр белсәләр ди, белсәләр, ике шушы ястү намазында, кич белән ястү намазында һәм иртәнгесе, ансы тагы да олырак. Шуышып, үрмәләп килерләр иде ди. Шуышып. Менә килә алмыйсың, берничек тә килә алмыйсың. Аякларың йөрми, мәсәлән. Машинаң, машина турында сүз дә юк, атта юк, бернәрсә дә юк. Йөреп булмый, хәлең юк. Солдат үрмәләгән шикелле үрмәләп барыр идегез, ди. Үрмәләп барыр идегез, ди. Карагыз, нинди зур нигъмәт Аллаһның рәхмәте шушы намазларда. Җәмәгать намазларында килерләр иде, үрмәләп, ди, җәмәгать, уйлап карагыз. Менә бу рәхмәт. Һәм менә шушы рәхмәткә кызыккан кешеләр шөкер итүчеләр була. Өеңдә йомшак диванга утырып, пультыңны тотып, нәрсә карарга белмичә, тек менә пульт баскалап утырып, ничек шөкер булсын? Менә җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Инна рахматаллаһи карибу минәл мухсинин." Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте кемнәргә якын ди? Аллаһ Тәгаләне күргән кебек гамәл, гыйбадәт кылучыларга ул якын ди. Шуңа күрә без бу вәгазьдә ишеттек Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең хәдисләрен, без анарга колак салып, үзебезгә шушы булдыралган хәтле, булдыралган хәтле, комсызланып, дөнья байлыгы җитмәгән сыман, менә шушы Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен, Пәйгамбәребезнең сөннәтен, хәдисләрен булдыралган хәтле җыештырып үзебезгә, миңа, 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 миңа күбрәк булсын дип әйтеп, менә шушылай узышырга тиешлебез хәзер. Менә шушы вакытта Аллаһның рәхмәте була, иншалла. Чөнки без шушы рәхмәткә кызыккан булабыз. Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да калебләребезгә тәкъвалыкларыбызны салып, иманнарыбызны куәтләп, һәр барчаларыбызга шушы рәхмәтнең, шушы Коръәннең, Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вә сәлләм, аның сөннәтенең кадерен белеп, һәр барчаларыбызга да файдаланып, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, ризалыгына ирешергә, ирешүләр насыйп булса иде. Вальхамдулиллаһи раббил аләмин. Акулу каули һаза ва әстәгъфируллаһ ва ләкум ва лисаирил муъминин вастәгъфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. Әс-сәмиуд дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.